Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хурматлы телевизор караучылар, эфирда фикер тапшыруы без студияда өзебезге күркен фикердашлар зилибез. Ике шахыс хам бір фикер, а қолған әлбетті тапшыру дауамында белгілі болар. Бүгінгі тапшыруда қотнашалар, дини фикерні тәғдем ете. Мәркәзі біздің Сәләх Мәшеті Имам Хатибы, Татарстан Республикасы Диния Нәзіретінің дәғуәт бөлегі білгіші, мүхтерем Имам Хазіреті біз, телеканалы біздің Ғали Хазірет Юлдашев. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Дөнья уй фикерне Татарстанны атказыман артист, Салават театры музыканты, виртуоз баянчы Ильфат Шәйехов. Хәйрле көннере, ва алейкум ассалам. Сез күптәнге таныштылар дип әйләбез. Таныштык тарихыгызны Ильфат афенди сөйләп китергез әле. Э-э, Темиргали хаҗрат белән без таныштык күптән дегендә без менә бер 2 ел, 2 ел точно бар. Күптән булай инде бу.

Без рахмат, хөрмәтле фикердәшләр, без инде акырынгына тапшыруыбызның беренче өлешенә танышу өлешенә күчәк әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, танышу өлеше оригинал рәвештә башкарыла. Кеше үзе белән үзе таныштырмый, ә фикердәше аның ишчәнлеге турында үз фикерен белдереп китә. Хөрмәтле хәзрәтебез, бисмиллаһ сүзе белән сездән башлап җибәрик. Сәхнә ишчәнлегенә, музыкантларга һәм боян белән уйнауга мөнәсәбәтегез нинди? Müslüman kişisi Ümumən ə, uh, Nərsə qədər bəyə bir gəndə Ol Qur'an ham sünnət qa qaytır qatı iş Dürt Bizim şıraqda Xanafi məzxəb ilə gizlənə Əgər Biz uh, Səxnəgə gəlsək Bar şundu jırlar Qayda əxləq terbiyyə, деген әйбіріне ерештіра тұраған. Мен енді яшырым батырын түгіл, кішкен әдем берілі салават абырын таңлайым. Әйе. Хикмет. Шүнкі білмейм, нәрсә білән ол көбірек жәлі бітті, тауышы білән дәді бәйтір едім, нүш ол аңа музыка да керек түгіл. Тауыш білән ғына жырласа, аның бұлай да бек мұңлы. Хам екеншіден, шушы җырларда булган музыка музыка түгел, э сүзләре. Сүзләре бик мәгънәле. Мәгъне. Әйе, мәгънә бар анда. әни турында булсын, ватан турында булсын. Хәтта дини ахшам гөлләре дигән менә тәуба дигән сүзләр бар анда. Э шөкр Аллага дигән шундыйрак сүзләр яңгырый һәм андый җырлар бик күп аның. Бергә нә түгел. Шуның белән дә җәлеп иткәндер ғұмымен деп әйтер едім. Шаған көрі, онды түр жырлар болса, мен әйтер едім тегі музыка қарата түрлі фикірлер бар әлбетті. Ләкен жырға келгенде, жыр мәселесінде, мен әйтер едім, мен салават айбы бүгін күнде тегі бір кім біленді аны шағыштырырлық түгілдіп әйтер едім. Шағыштырырлық күші ек бүгін күнде.

Музыка битінде шулай оқ түрлі бар. Бұзықлық қайылды атырған музыкалар бар. Дегі дискотекаларда қойыл музыкалар бар. Ә, біз ислам дүнінде онды музыканы біріншікті яры деп айт алмайбыз. Әмәл әкін кіші тауышы билан шыққан, мұңлы мұң білән шыққан, ә, күй билан шыққан, ә, күйлеріне деп айтек музыкада түгіл, аларды біз әлбәтті қаршы келі алмайбыз. Күйлерді әбеттінде мәсәлән түрлі бола, аның тұрында үлфат әбейді әсіліп

Ишталикли басын сузлари, кешын куңын нәкері атырған басын, дурусникті атырған басын, ол бик ол яғын қарай. А қолған кияқларын асан, ол жа біз шамалап мейті біта біз. Тимур Галима дурус фикир. Рахмад, хармадли фикирдашлар, тонашыб уздыг, а виз оқырынна топшуру басын табилишына фикирляшу билишына кушигали. Фикырлашү өлешен башлап җибәрәбез, хөрмәтле фикер дашлар, инде тапшыруыбызда виртуоз баянчы үтә яккан, башка тема сойлы алмадык. Бүгенгә фикер тапшыруының темасы күй. Кюй. Хәзерәт, мөмкин булса, сездән башлап җибәриг. Нәрсә ул күй? Шондый уйлану, сораудан нуктасына башлап җибәригәләр хәмитигез. Бигрәк кызык сорау, мин монда килгәндә дә уйладым ничек гына җавап бирәгә Котласын дәбетте пете инде. Әмма да бер үзенә кара бер тапшыру бу мәсьәләдә. Ки ул электән эле килгән татар халкында бер мирас дип әйтер идем. Бу миңәракта 20 гасыр башында, ортасында ул киңклаш алган. Манаралардан кескән вакытта, динне тыйган вакытта безнең ата-бабаларыбыз Көрәнне укыя алмадылар, ашыгытып намаз укыя алмадылар. Ләкин минажат окудылар. Хам, шуши минажат білян, алар ириштырдилар кишиларге динни. Мэжислерда окуялмадылар алар қыр-анни. кийни бір ким тыймаған. алар минажат языб, шул минажат арқылы кийлэп, вағазда силигаддар. Бо, бизин гугын кинда бар, нашид бар, алар күбесе күйләнеп оқыла торған. Құранға келгенде та күйләнеп оқыла бет енді. Ләкин Құранны жырлаған, жырны жырлаған кебек күйлерге ярамай. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям ғаршы айтқан, Құранны күйләп оқымаған бізден түгел деп. Барандай хадис. Но шул аны жыр кебек күйләмәгез дейді. Яғни, ә, тіге мен мындай бер төштән бер аска төштән бер миндән андый нәрсә булырга тиеш түгел, ол бер нотада кебек барырга тиеш. Хәм шул вакытта ул киләнгән вакытта гараб интонациясе белән укырга дип Пәйгамбәр сәллам әйткән. Менә хәрефләрен дөрес әйтеп, монда инде шушы хадисне тәфсир кылганда, аңлатканда, Куръани итеп уку аңлаталар. Kur'an'da uh, mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin deyip okurğa yaramay. Elhamdülillahi Rabbil Alemin deyip matur etip kilerge kerek. Kişi matur etip kilegen vaqıtta kongilge nindir bir e, uh, nur kere, rahatlık kere, tanışlık kere. Kur'an <laughs> kile bu kuanda uzna kure bir e, uh, Allah Teala'nın rahmetini size. Şuan kure bizden мана шушы қоғайдалар иштенгенә чыкмаса гына. Менә Қурәнның аерым бер кие булса, һәм анда тиге ширширлаган көбек төрле мелодияларга кириб аны бузу ярамый. Ә, мүнәжэтләргә анда инде ул ярай. Килеп, мотор итеп, музыкасыз башкару мүнәжэтләр, насхитлар ул рөхсәт ителә. Хәзрәт анасын татар мәкаме дигән төшенчә дә бар. Татар мәкамен тыңлаганда төрлечә, төрле-төрле усуллары бар. Кай берсе хәтерле тәҗрибәләрне дә татар мәкаме ни кадәр яшәргә хаклы бу өлкә. Татар мәкаме әгәр дә шулай ук менә шушы кысалардан чыкмаса ярый. Мәсәлән, мин шулай ук Коръанны татар мәкамында укыйм. Бар мәкам, бар кый, бар җырлау. Аларны бутарга кирәкми. Алхамдулиллаһи раббиль аламийн. Мәсәлән, Әлі гіна мен сіге оқып көрсеттім. Абар, татар мақамы біле оқығанда. Әлхамдуниллахи Раббил дип. Татар жырларына кіріп кетмейді ол шырақта көңіл. Йоқ, мұнда ол күй қам жыр білі бұтарға керек. Бутарга керек. Шүнкі аларда біт, мұна жыршыларда, баяншыларда, нешек алар нота білі нүшлей. Бізді аңды нәсә йоқ. Дейінден нота йоқ. Йоқ, бізді аңды нәсәлер йоқ. Біз аны шарағатта нешек қошқан, шушы қысалардан шықмыша ғана құрәннің тәжвидін бұзмыша ғана жырлаған кібік түгіл ә тәжвид білән нешек тиеш шариғат бойынша оқимыз міне рахмет хазірет әлгі тапшыруының мақсаты шушында күйіне дин нұқтасында да дүнияуи нұқтада тиешінше дәрежеде Илфат әфәнде, сізге дә сүз бирик. Сез инде гомерегезне күгә багышлаган кеше, э, шәмлапта башка проектларда әйткәнегез бар иде, кой вакыт баянны алып кайтып, куям, туям, ләкин бу бит минем балаларымны ашатучы минем дустым дип яңадан кулыма алып, шушы нәзирсләргә, бәйрәмнәргә уйнарга чыгып китәм дип. Нәрсә ул синең өчен Илфат абый ки, рәхим итә. Ага. Нәкъта шулай менә мин иң беренчедән Аллаһ Таланың биргән бер бер бүләге дип идем мин. Ул бит Аллаһ ансы сайларга чөнки өзі бізге, бізге кала калган нинд ди койсы юлдан шул әйткәнемчә хәзер менә күп мәҗлисләр менә әлеге вакытта менә күп мәҗлисләр алар хәлал үтә тимер хәзер тоже беләсен дә әй мату бик күркәм үтә ул шул шул баянда чыгып матурга уйнап керәм көйләрен күңелә үтә торган анасын менә мин бу уйлап отырдым көй битен җырлап безне торган булган тоже үзенә күрә бер ки. Бишек җырлары, бишек җырлары әйтер башкарылды. Аллаһ Таалага биргән бер бер дип шулай мен аны. Шул баянны бит инде. Аны бүтән кешегә дә бирмәй бит аны. Менә сөйләгән, главный аның калганы без дөрес юлма барга тиеш. Менә шул мәчеткә без менә әйтегендә урыш әйтегендә параллельно барга тиеш дип шулай мен аны. Тогда мин гармон дойнее мин кенда, кенс кое мин кенда, мешке юрге ярам мин кенда, ген фикри балрати штугал, уйда балрати штугал. Ин бане шакой да мен мин амин узим сехнага шагам, Аллах хатаб шардым, дим да мин шой шагам, Аллах тайр залгашин. Менашо кунгл да балган айбер не югот масакирак. Айбер кшлар, ана бар Мен мен шәм инде, мен тартам инде, миңа мәсҗиткә барга кирәк түгел инде, мин инде шундый гынохлы инде, менә нәк гынохлы булганга күрә барга кирәк бит инде. Әй, әй, әй. Бу бит инде шундый йорт, кайда Аллаһ Тәгалә көтә бүтүнесен. Аллаһ Тәгалә аның рәхмәте шиксез. Менә шуны аңларга тиеш кеше. Әгәр дә кеше килә икән, аның башында андый фикер булырга тиеш түгел, мин инде гынохлы, миңа да кирәк ярамый. Киресенчә, сиңа нәк кирәк. Çünkü meşit tövbe uğruna, gafu sıra орына, Allah'a yakınlayı uğrun, korkmağız, uyalmağız, kırıgız diye teskilendi kişiye. Niye için o meşitler tizile eğer de siz anda kilmeseniz? Ne sayı gerek o? Anda sen anda kırmesen, ben indi şundu indi diye beysen. Biz bütün biz de günahlı. Şahit Hazret tağında günahlı raktır seyen günahlı, günahsız. Бәринчедән, ikincidән арагы, temäkke һәм башка төрле гынахлар алар кешيني bit. чыгармай бит. Ул факать гынах булып قна кала, ләкин ул гынахның дәрәҗәсен Аллаһ гына белә. Һәм ул кешерүше, һәм ул безгә мөмкинлек бирүше тизаәләргә. Әгәрдә кешегә ҡоты барлабыз икән, әйе, мин әйтәм, бәлки мин хупламаска мөмкиндер ҡай бир айбырларда. Шулыҡ, музыка Ләкин агар да мин илфа табига бүген хата бармай икән, син дөрес эшләмисең дип. Иә. Ул аңлаямын шак, хәзер. Баскычлап, баскычлап менә дигәч әйме дигә. Ул мин әйтмәем, ул дип. Мин әйтмәем, бу савап дип. Мин әйтер идем, хәммә безнең музыка шаригатта ханафи мәзхабы буенча да бүтән музыкаларны куплап булмый дип. Түйләрне шулай ук. Ләкин диндә бар, миң диндә бар. Агар да ул кысаларында икән, ниһабет аны истрэмас Ишәп аның белән шөгыйләнеммәскә. Шонкара Ильфатабының менә шу кай вакытта әйтүп куйган сүзләре дә менә шул айткан сүзеннән шул әйбер ис кечтү. Кайбер кешеләр мәҗбүткә килә яки урамда шаратасың, менә юл ялым инде ди тегесе, менәсе ялмасын. Менә сезнең тапшыруыда карадым, э, Фирдус Тамаевна. Түплө фикере ител. Ул бик түплө фикере ите. аның фикىرى, бу минем фикер түгел. Гәрчә аның фикىرى минем фикер белән Бләс менә сәдидо. Сәхнә белән дин бер-бер була алмый диде. Әйттемме шул сүзне? Әйттем, шушы тапшыруда, менә шушы урында. кызык булды ул фикерне таңларга. Бу кем әйтә? Бу Татарстанның атказанган артистымы ул? Әйе. Менә шул дәрәҗәгә ирешкән, аны инде бүтән халык белән, бүтән татар иле белән. Ул Салаватның дәрәҗәсенә җитмәгән булса да, да, бар бер аны исеме бик танылган хәзер. Менә ул фикер әйткәч, менә Хезрәт буларрак берәр оят булып китте. Аник, мин уяларга тиешле дип сүз әйтәргә. Ул дөрес дин белән сахна алар бір була алмай. Дин аерым, сахна аерым. Мин сахнадан китәм икән, димәк әгәр дә мин динне гидингә килә сахна кала диде ул. Мин аннан китәм диде. Тулысынча намазга басып, 5 намазын окып, Аллаһка тапшырып яши башәм икәнди, мин аннан китәм диде. Менә бу сүзләр искә төштө дә шуңа Э, бу кеше ну күңелендә дин бар, иман бар, тәуфик бар. ул шуның белән үскән. Ирфат абыда да шу. Көп кешелек җырчыларда шулай бер бар. Ләкин алар шушындый җәмгыятьтә үскәш аларға битендә ярамый. Тигесе, минесе, гунох дип аитап, куркыта башасаң, алар гымүмән диге, "Ой, токталыйм, картайгашкан дингә кидермнән лучшы" дип китеп бара ул. Йอก, берегез мөмкинлек аларга җырларга, Мешке килерге, жерласын да мешке да килсин, вақыты житкеш, узы аңлар, узы басыр, беш вақыт намазына да басыр, намазына да мешт, бүтін ғибаретлерін да башқарыр, әмма, енді башка сифатта. Ансы кіші узы әкірінгіне келерге тейш. Имам хазіретлер, біз кімдер? Біз үндәушілер гіне, шақырушылар гіне, біз кішіні тіге муйыннан тұтып, тіге, екі бұ әбірдің үшлә деп, әйт алмай біз. Бізді анды не ек, мүмкінлік Allah сиюған дейді бізді. Аллах тағала Құранда да айта, «Ва ма алейка илля лбалағ, сенің үстінде ереш тұруғына, айы, «Ва алейна лхисап, а хисапны біз қылабыз» дейді. Хисап Аллахтан бізден ереш тұру бітті. Кішіге бәйе біру, ол Аллах қына біра бәйені, біз білмейбіз. Қам қиямет күнінде әлі кім үстінірек бола, біз шол уақыт, сұлайуға Кай вакытта хәзрәт масайырга тиеш түгел менә. Мин инде, менә миңа бүтән юллар ачык, мен җәннәттә булам дип, ул бер кашында үзенә гарантия бирә алмый. Әйткән бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллам, ә кеше гомер буе намаз укырга мөмкин. Уларга бер ни кадәр вакыт калгач кафир булып китергә мөмкин. Кеше гомер буе тиге нашар юлда булырга мөмкин, кафир булырга мөмкин. Ә бераз гына вакыт калгач уларга мөселман булып җәннәткә керү бар. Ни өчен? Мында ихласлыктан тора. Галимлар аңлаталар бу хадисне. Кыш гомур буй ихласлы булды бу намазда. Игадат булып кына жүрдеме, мода булып кына жүрдеме? Әллә шин ихластан йөрдеме? Мен шушы хадисне мәгънәсе шуннан гыйдар. Рахмат хәзрәт. Илфат афәнде, татар халкы һәр вакытта да тормышыны авыр вакытларында да игенгә чыкса да, ниндидер кыш көне кар дә, һәр вакыт күйләп йөргән, күйсез кеше күйләп йөри бит һәр вакытта да. Күй безнең халкыбызга, татар халкына буйына ярдәм иткән.

Монголы дип монголдар дип әйтергә. Монголы дип монголы бар бит инде. Шуңа күрә шундый минең ни чынлап та кий яшәргә күч бирә дигән фикердә каласыз димен. Дәрт бирә, Иң мөһиме дөрес булсын дөрес буламы юкмы? Менә безгә Аллага шөкер бар хәзрәтләр минем Тимергал дигән атыгә бүтән хәзрәт Рамил хәзрәт Ибраһим хәзрәт минем дуслар. Ин күп күп киңәш нелер. Ана сайын да өзім алып шыңа неген шағарам. Шынлапта Ильфа Табы күйлі күші, ешеу емін үзілеу үші күші дейсек, біздің көпкіне қазіретлері бізді әйті шайарыға мен яратам, деймен әшіл бақ қазығы біз жәлі қазірет фазылыйыф. Шыла бейт ол өзі де біздің тапшыруы бізді болды, шушы орында отырды. Шайару күлкі сөзін яратам мен ғомір бұйыды. Шынлапта қазірет күлкі сөзі де бет күшіге ешерге күш бер, Безнең тормышыбыз булай да авыр инде ди Җәлил хәзрәт әйтә. Күлкү белән дә җиңеләйтмәсәк аны ди. Тагын чи җиңеләйтәбез соң ди. Ну гомумән мәзәк сөйләү динебездә булмаган әйберләрне булды дип сөйләү дөрес түгел. Булмаган әйберләрдән нәрсә дә чыгару кишене күлдерү өчен генә ул бездә рөхсәт ителми. Ләкин тормышта булган хәлләр турында сөйләсәң. Мисал буларак, мисал, гыйбрәт буларак.

Ул әбиләр җәннәткә керми дип күңелемне төшерде. Абу Бакр шунда елмаеп җибәрә. Эй Аби Каим ди, анда бүтән үстә 30 яшьлек була ди. Син дә шундый яшьтә булачаксың дип әйтә. Ә менә шундый булган кирәкле бирләр белән мәзәк ул дөрес. Пәйгамбәр С.А.С. заманында бер кеше яшәгән Абдуллах Нуайм дигән. Эй, хәтерләми менә тиге Ул Пәйгамбәр яраткан. күрсә булган. Ул шундый шаян кеше булган шаяр шаяр татарган киши булган. Күннәрдан бер көне ул базардан нәсәндәр урлаган, йыгырып килгәндә, я расулллаһ бу сәңә булай диде. Теге уйлап куйды да қойгә килгән бун ке бу. Артыndan теге сатыпчысы йыгыра. Я расулллаһ ул минем эврене урлады ди. Би теге бу мөминә булай дип бирде ди. Ул урланган әйбер ул ди. Күн хәзер түли ди.

Belki dürüstür o. Bizim bir akırıcayla gün de uzgarıp durur. Hmm. Bugün bu şakarda barasın, oral aşağısın, fikir tırışasın. İkinci gün gəy, ikinci şakarda işim varlıkta. Şuluk 20 yıl yaratan kişi o dini gədi, dini yok qada, dini gədi да bula. Yani oturmuşu da matur bula. Töy sinə o da mıydan etmedi ol. Yani bula, şunlu biz ki Шулай ул мәшәткә дәрәмәе турмышка менә караңгы карай ул. Мәсәлән, аның бар дөрес интересы, но менә именно менә безнең якка юк. Ә менә шуңа күрә 20000 кешегә яктылык, матурлык туры истергә тиеш. Әй. Ул әй менә хәзрәт тәмәндә бергә шул тема булгач, иң беренче уенда Аллаһ Таала ни булырга ә икенче чиратта синең тиеш бит. Дөрес матур жырлар киләр тоңнарыга диеш. Матурлық тудыру, матурлык ә. У бит кой бер киләр шын барлықта да менә утырасың, уйланып менә бөтлеге әйтеләрдән кас бәпкәҗеннәр торады шундый. Юда менә шундый моңлы кие була. Безнең татар башкортта иemene моң бару менә моң дигән әйбер. Утырасың, анда искатша әйтияннәр, зурәт, алардан китеп шул искәтчә генә шул вакытлар. Рәхмәт, рәхмәт итеп. Даже менә бер искәтчә китте минем. Бер зур гына бер абзыйлар, ниләр шулай җыелышып, мотор итеп очрашатын ниләр бар. И булар миңа гел чакыралар. Илфат, пожалуйста, алып кел итальян гармонын алып кил. кел, алып кил. Мотор моңлы җырлый торган җырчы булсын, дөрес җырлый торган. Просто җыелышып утыралар. И кешеләр. Сез битендә әллә инде шоулар, Хойта российский эстраданы чакырлар деп сиздин возможностьтар белән деп сул сорау Фаты безгә анда кирәк түгел ди. Безгә менә именно менә шу итальян гармонын иштәбез дә без ди. И без шо 20-30 ел элек нигә кайтабыз ди. Әби бабайлар да. Әби бабайларга ниләргә ул исесенә искә төшкәч бит аны кер дөгасында калдыра, менә күп кеше нидә моторлыкка яхшылык Чынлап та шунда булсын. Рәхмәт Илфат афәнде. Хазрет Топшру Баштан Ралдан Нанда, Элига Старауга, Эзерлен, Торгана Гузнишит Тем, Шумакура Бусрау Натигал, Сезгай Юллим, Кида Хазрет Нинди бар? Азан Эткен вақытта Нинди Талсам, Базарга Мемкин. Менекше Нингтауши Бигректе Мунгла Матур Болса. Шумунгла Матур Таушлик Ше Азан Эйце. Менекше Нингтауши Бигректе Мунгла Матур Болса. Шумунгла Азан э азан айтучыларның азаннарын өйләнгән кеше төрле төрлеше азан айтамен татар кие белән дә айта менә агараплар төркиләр дә менә Төркиягә барган да менә бер ук бер нише йөзлаган мәсҗид бер ук вакытта азан аита. У нинди рәхәт ул инде менә өшәп җирәсен. Аннан соң азаннан қала Көрәнне укучыларда төрле бар бит. Eğer de sen o Kur'an'ı okuğanı birer mana iskiterlik tavuşlu kişini tınlasan, olanı türlü şey etip tege tavuşu bilen nişik işlegenin qorasan. Bu mana anlatıp bulmay, ul til bilen anlatıp bulmay. Şu kadar kirip kita yürekke. Yürekten berlip kelip gözge göz yaşı ağa başlay. İhtiyarsız göz yaşı. Mana bu şin köy mong Аны тыңлый керек. кирәк. Колак белән түгел, йөрәк белән. Йөрәк белән. Менә әгәр дә кеше колак белән ишетеп, йөрәге белән шуны кабул итеп тыңлый белсә, һәм шулдан килеп күзенә яш бәрсә, димәк, барып җитте. Димәк, файдасы булды. Куранны тыңлаганда кай вакытта тик кеше гарапша белмей. Мөнектер җылый. Аңламаса да. Чөнки Коръанның киен 1 нинди башка телларда да аны ирештерәп булмый. Мәсәлән, син биз Бисмиллахиррахманиррахим дип оқисаң, и татаршана күп карасыны. Менә ул татарша алай ук чыкмый бары бер. И. Сенең Роббым, сенең Рахимлы һәм шафкатьли исең белән башлаем дип аны татарча килсә татарша булай инде бу. Ләкин бездә

то есть беспредельно оно. Меня Аллах отдалил с ним, что он кое-там хабиек, Аллах отдалил с ним гумер бирекен, с ним дурцаном тузикен, кулун башан нин барекен, акулун барекен, все хаман штерге, издергатиш, табргатиш, булергатиш, без битнде кешишин штей без. Узи без гена, она шагар, узи без гена тангнап, она не тиза солмай, мне. Без улеган, ки халка утейкен, екен, без екен, шат, без без гарахат, без ана лезет не дала, без энергетика на небер барбит не. Кемдер инжектор трашса да тунамилар, кемдер аны мене ихлас тап тунамилар. Шолук мене без жемга гайр визбит не теге мен ига якан бунга ганада юрмей бит мен нега имна салех мешне. Тимур Гали аны ану мене укулар жемгалар мия бик кунгле ятыш.

Безнең сезгә карап кит инде. Әй, шундый әйе, намаз ачылар тә. Намазы күч, кувәт алып чыгып дин белән күйне берләштергән бер матур композицияда дә китеп калабыз. Шушы тапшыруның нәтиҗәсе булсын ниел. Тимер Гали хзрәт тә хөрмәт итеп тыңласын идесе, нәптә халкыбызга да охшасын иде. Нәтиҗәле эшләр булсын, рәхмәт фикерегез нинди күй әлеге ясалмаган һәм уйланмаган дини нуктадан рәхмәтле җавап берип Хәр бер милләтнең, халыкның киеве бар. Хәр берсенең у татарда гына бездә мин дигән бар, төшенчә бар. Ләкин кий хәр бер халыкта бар. Хәм ул халыклар гасырлар буе яңадан яңа киләр язып килә иде. Ул бер кашанда аның ахыры, э, ахыры бер кашанда булмады. Шуңа күрә нинди кий язылмаган дип кашан әйтә алабыз, киямат Анда инде соңгы кинди иштербез. Шунда иштербез инде кыямат көн. Әлегә аның шиге юк менә абый әйтеп китте, ул фикрен әйтергә ләкин ул алдылар әйтте. Алай да без бу мәсьәләдә бердәм. Хәйрлегә булсын амин. Амин. Хәйрле көйләр иштергә насип булсын хәзрәт. Амин. Борчабызга да кыямат көн ансын Аллаһ безгә тәмамлап, нәтиҗә Тогда да кызыкларак нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, нәтиҗә өлешендә безнең фикердәшебез янәшә утырган фикердәшенә бер сорау бирергә тиеш. Сорау фикердәшенең ишенлеге белән бәйле булырга тиеш. Лифат афәнде, күңелегезне борчып бергән бер дини сорауны безнең мөхтәрәм имам хәзрәтебез Тимиргали хәзрәт Юлдашев карахим итегез. Сорулар ул тора инде Чөнки укымагыш бетенде институттар бетмәдекин ни буенча димөне шайтмадык. Ну күңел белән тортылгач мен аны инада калып сораем мен газиреттен, газирет шулай-шулай дип. Даже сораман хәлдәдә газирет белән күрешабез без. Азәр бар бер үндәп җибәрә. Илфат мен аны әйтергә ярамма бит дип мия киңеш бик яш бирә ул. Жонга күрә диге мен бу шарақта сорау сорамасын Мен уже өземнең теләгемне әйтерәм. Рәхим итегез. Ә. Тимир Гали Хазарат кеда хайли озун гомерлер. Кунгил таништа га ингме хоме кунгил бус таниш басан. Мене у теге жонгалар дай табет. Кунгил таниш баса у турмашанда рахатлик тоясан. Кирек то уланда эленди бойлаклар нидер кирек то Ана сон ана шой бирдем бала бирге озун озун гомерлер бирге ишасак безин ортанда кишлер алар бит мене яштер да хори анда Салават абыйлар, анда бүтән җырчылар, Рифат Зариповлар, Карале алар бит җымгылар. Без куябыз фотографиясен төшеп куябыз. Анда, ну, сторисларын бит инде хәзерге заманча караганда, бары карай уже. Балар рожерлап тәриләр, э, үзләре мәшәкәтләр, и күп яшьләр шуңардан кызыгып йөриләр. Шулай бит хәзер менә бик күп яшьләр йөри. сез без Шулай матур-матур җымгыларда, белемнәрдә, никахларда күрешеп торайк.

Амин. Біз инде хурмэтли телевизор қарушаларвызға да, Қабаттан бүгінгі тапшуруда кипнер қотнашқанын істлеріна чурабыз. Хурмэтли дини фикирна тагдимитті. Мерказы бізді салях мэшити имам хатыбы, Татарстан республикси диния назаратының дяуғат булигі білгіші. Мехтарам имам хазаратыбыз, телеканалу біздің яқын досты Тимир Гали хазарати улдашыв. Ассаламу алей